Мәсәлән, бүгенге чыгарылышта Татарстан сыерлары арасында моторлык конкурсы, псиләр конкурсында катнашучы от һәм үзенең улына Counter-Strike уенында җиңәргә ярдәм итүче әби. Хәзер турак. Әйе, безнең Азакта бер музыкага бәйле яңа рубрика булачак. Шуңа күрә карап бетерәсе һәм фикерләрне калдырасы. Татарстанда иң матур сыерны эзлиләр. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгы тукымлы сыерлар арасында конкурс игълан иткән. Һәм анда халыкара дәрәҗәгә ия хөкемдарлар Галштин тукымлы сыерлар арасында иң шәпләрен эзләячәкләр. Әлбәттә, ул сыерларга ниндидер үз презентация, дефиле белән җәфаланырга туры килмәячәк, әмма монда иң мөһиме сыерларның күпме сөт бирүе һәм нинди нәсел калдыру. Тик шулай да аларның тышы кыяфәте дә бик мөһим икән, шуңа күрә хуҗаларга бераз тырышырга туры киләчәк инде. Әмма ничектер менә ул 100 сыерны бергә җыярга кирәк бит инде. Әмма моның өчен махсус манеж төзеләчәк икән. Күз алдыгызга китерегез, 100 сыер өчен, конкурс өчен махсус манеж һәм аларны шунда барсын җыячаклар да, шунда аларның иң яхшысын сайлап алачаклар. Мин башта бу хәбәрне укыгач та уйлаган идем, нәрсәгә алар өчен махсус манеж төзергә, нәрсәгә бөтенләй ул 100 сыерны бергә җыярга һәм ахыр чиктә нәрсәгә сыерлар арасында конкурс уздырырга. Хәзер менә уйлыйм, бу бит авыл хуҗалыгы өчен файдага гына булырга мөмкин. Сөт җитештерү юнәлеше өчен файдага булырга мөмкин. Бу юнәлеш белән кызыксынучылар артып китәргә мөмкин. Иң мөһиме, монда яхшы шәп пиар компания башлап җибәрергә. Бу турыда төрле социаль селтәрләрдә гел искәртеп торырга, гел кызыксындырып торырга һәм әле бөтенләй искиткеч булачак, әгәр дә ТМП-та ниндидер чара ачып җибәрсәләр һәм шул чарага теркәү белән бушлай түгел түләп, теркәү белән шунда кешеләрне чакырып, бүләкләү тантанасына теләгән кешеләрне карарга чакырсалар һәм шул рәвешле бу тема белән кызыксынучылар артып китер дип уйлыйм. Һәм ахыр чиктә ул манеж конкурстан соң бушап калмас, аңа куллану сул табырлар ниндидер башка чаралар өчен кулланылыр дип уйлыйм. Менә шул сыерларның кайсыдыр җиңүче булды ди. Аңа бөтенесе кул чабалар, муенына медаль да асып куйдылар дияле. Менә ул сыер алмый микән үзенең җиңүче икәнен, ул тоя микән шушы 100 сыер арасында үзенең иң чибәр икәнен? Юктыр шул. Шуңа күрә миңа әзгенә жәл ул сыерларны. Шуңа күрә бүләкләүне һич югы шәп итеп оештырырлар дип өметләнәм һәм менә минем тәкъдим җиңүче сыерларга Татарстанның иң шәп, иң уңдырышлы басуларыннан җыелган пешән һәм салам түкләре бүләк итәргә, еллык түкләр запасы белән тәэмин итәргә буларны. Менә минем тәкъдимем шул. Рәхмәт. Хайваннар арасында уздырылучы конкурслар темасын дәвам итеп, главный котик Новосибирска конкурсында от катнаша. Хәзер кыскача гына конкурс турында әйтеп үтәм. Ул 1 марттан 31 майга кадәр дәвам итә һәм анда Новосибирскта яшәүче теләсә кайсы пси катнаша ала. Анда һәр атна саен бер сайлап алу ярдәмендә бер псине, бер җиңүчене билгелиләр һәм иң азакта һәр атнада җиңгән псиләр арасында тагын бер сайлап алу туры булачак һәм аны спонсорлардан бик зур бүләкләр һәм дан шөһрәт көтә. Барысы менә шулай җиңелгенә барган да бу атнада анда бер от та катнашырга булган, аның хуҗасы дип әйтик инде. Әмма әлеге атның бу конкурста катнашуы бөтенләй нигезсез түгел, чөнки атның псевдонимы дип әйтәсе килде, атның кушаматы кот һәм менә шулай псиләр конкурсында теләсә кайсы пси катнаша ала. Хәтта отта. Моның морален үзегез уйлап бетерерсез. Соңгы атнада күбегезнең күзләренә чалынгандыр интернетта «Спасти Ральфа» дигән кыска анимацион ролик. Карамаган булсагыз, карагыз. Без описаниедә сылтаманы калдырабыз һәм үзегезнең фикерләрегезне языгыз. Әлеге видеороликта бер куян үзенең лабораториядәге эше турында интервью биргән кебек форматта эшләнгән инде. Анда косметиканы тикшерәләр, тестируют. Видео башында аның бер күзе күрми, бер колагы ишетми, ул шушы эштә үзенең туганнарын югалтуы турында әйтә. Икенче кадрда аны бер кул алып китә һәм аның күзенә шприц белән дару салалар һәм иң азаккы кадрда ул инде бөтенләй күрми һәм авырдан хәрәкәт итә. Һәм иң азакта анда язучыга бер генә хайван да моторлык өчен җәфаланырга һәм үләргә тиеш түгел. Әлеге видеоролик вирусный әйләнде, ул хәзер бөтен җирдә, ул TikTokта, ул YouTube'та, ул бөтен җирдә һәм мин узак уйладым, нәрсәгә менә
Нәкъ менә шушы видеоролик шул кадәр популяр булды, чөнки хайваннарны саклау, аларның хокукларын яклау темасына бик күп видеороликлар булды инде, бик күп компаниялар булды. Әмма нәкъ менә монсы выстрелила дип әйтергә кирәк инде. Шул кадәр популярлык казанды һәм бу проблемага игътибарны җәлеп итә алды. Миңа калса мондай аның анимацион ролик форматында булуы, чөнки интернетта теләсә кем эзләп табып карый ала хайваннарда тест үткәрүнең ничек баруын, бойняларда хайваннарның нинди шартларда яшәвен, ул реаль документаль видеолардан үземтәләр һәм теләсә кем карый ала. Әмма алар бу проблемага шул кадәр игътибар җәлеп итә алмады, әмма менә бу кичкенә 3 минутлык анимацион ролик итә алды. Һәм мин уйлыйм, моның бу видеоның шундый популярлыгы аның художественный фильм булуындадыр, анимацион фильм булуындадыр, чөнки чынбарлык ул бер хәл. Сәнгать әсәре кешенең шундый иң авыртулы нокталарын табып, аңа баса, аны коезлый һәм анда казына белә. Чынбарлыкны син карыйсың да онытасың, монда беләләр сиңа ничек тәэсир итергә икән, шуңа күрә ул популяр. Һәм тагын бер сәбәбе әлеге видеороликның популярлыгының, ул әлеге куянның үзенең эше турында сөйләгәндә, аның гадәти әйбер кебек сөйләве. Чөнки әгәр дә ул миңа бик авыр, ничек сез минем белән үзегезне шулай тота аласыз, нишләп сез шундый йөрәксез, мәрхәмәтсез дип еласа, бу бер хәл булыр иде. Һәм безгә оят булыр иде. Әмма ул әйтә, әйе миңа бик авыр, әйе миңа сезгә, мин хәзер бик ямьсездер һәм сез миңа карарга теләмисездер. Миңа бик авыр, минем туганнарым да үлде. Әмма бу бит кешеләр өчен кирәк, бу кешеләр өчен файдалы, шуңа күрә мин моның белән шөгыльләнәм ди. Һәм корбан үзенең шул халәтеннән ниндидер файдалы яклар тапканда, син үзеңне икеләтә гаепле хис итә башлыйсың. Һәм әлбәттә инде бу видеоролик астында бик күп комментарийлар, төрле комментарийлар, әмма күп кешенең бу йөрәгенә тигән, ул аны йөрәгенә якын алган һәм бөтенләй косметикамны чыгарып ташладым яки чыгарып ташлаячакмын дип язган кешеләр дә бар. Шул исәптән менә шулай язган кешеләрне 200лектә гаепләүчеләр, моны двойные стандарты дип атаучылар да җитәрлек. Ул видеороликны карагач һәм комментарийларны укыганда минем үземдә дә шундыйрак уйлар барлыкка килеп алды башта. Менә шундый комментарий язучыларга, шулай гаепләп язучыларга, тискәре фикерләр калдыручыларга. Ягъни, ничек син гаепли аласың ул компанияларны, ул лабораториядә эшләүчеләрне, әгәр син үзең ит ашасаң һәм шуба киеп йөрсәң, мисал өчен. Шундый ой барлыкка килде минем башымда. Һәм бу чынлап та 200лек кебек тоелды. Әмма менә хәзер мин уйлыйм, менә шундый 3 минутлык видеоролик кына шундый зур проблемага шул кадәр күп кешенең игътибарын җәлеп итә алган икән, бу бик яхшы, бу искиткеч. Әлбәттә, күпчелек кеше карар да, ахвах килер дә, онытыр ул турыда, әмма кемдер ниндидер гамәлләр эшли башларга мөмкин. Һәм бу бер яклыгына проблема түгел бит, бу тиз хәл ителә торган проблема түгел. Бу вак-вак адымнар белән этаплап хәл ителә торган проблема. Һәм монда хайваннарда косметиканы тестировать итүне, аның әһәмиятен бөтенләй сызып ташларга кирәкми, чөнки әлбәттә хәзер ясалма тире бар, һәм анда тест үткәрергә була. Әмма элек фән ул кадәр уга китмәгән заманда булай эшләп булмаган һәм бәлки хайваннарда тест үткәрү бердән-бер дөрес чара булгандыр. Һәм шуңа күрә нәкъ менә хәзер безнең көндәлек кирәк-яраклары бар, безнең гигиена кирәк-яраклары бар, безнең дарулар бар һәм ахыр чиктә безнең косметика бар. Мин хәзер ясалма тире бар һәм анда тест үткәрергә була дип әйттем, әмма ни өчендер күп кенә компаниялар әлеге чарага күчми, ансы бөтенләй икенче мәсьәлә инде, ул финанс мәсьәләсе булырга мөмкин, я башкалар ансына кагылып тормыйм, әмма кирәкми кешеләрне 200лектә гаепләргә. Аларның йөрәгенә бу тигән. Бу проблемага алар игътибар иткәннәр һәм бу иң мөһиме. Мин үземә килгәндә мин аны карадым, миңа бик авыр булды. Беренче тапкырдан карап та бетер алмадым, икенче тапкырында гына карадым. Әмма миндә косметиканы чыгарып ташлау теләге барлыкка килмәде. Ул инде алынган нәрсәгә аны ташларга мин аны кулланып бетерәчәкмен. Әмма алга таба яңадан косметика сатып алганда мин әлбәттә игътибар итә башлаячакмын менә ул значокка, хайваннарда тест үткәреләме, юкмы шуны белер өчен. Һәм әгәр дә сезгә дә ул кызыклы икән, монда исемлек кебек чыгарыбыз, иң популяр масс-маркеттан иң популяр брендларны хайваннарда тест үткәрми торган. Сез
Эгер де қораған болсаңыз, қорамаған болсаңыз, қораганнан соң языңыз. Миңа бик қызық сіздің фикіріңіз. Нәрсе ойлайсыз бұл турыда һәм нендей тәсирләр калдырды ул сездә беренчедән? Икенчедән, үзегез өчен нендей нәтиҗәләр ясадыгыз бу видеороликта? Одинцово шәһәреннән бер пенсионер әби Counter-Strike Go уены администраторына шикаят язып, полициягә заявление биргән. Сәбәбе 12 яшьлек оныгы Сергейның әлеге уенда бик еш җиңелүе, ягъни үлүе. Оныгы зарланган инде әбисенә, ул полициягә заявление биргән һәм әбисе Светлана Петровна сүзләренчә, аның оныгына каршы көрәшүчеләргә гел яхшырак корал эләгә икән. Һәм бу гадел түгел, һәм моны хәл итәргә кирәк. Һәм хәл итү чынлап та башланган нәрсә булып тәмамланырмы, үземә дә бик кызык. Һәм сезнең барыгызга да менә шундый искиткеч әби телим, менә бу әби дисәң дә әби, ичмасам әби генә түгел, гомумән бөтен туганнарыгыз белән менә шундый бер дулкында булырга тиң. Безнең хәзер апрель бетүгә таба бара инде. Тукай айы, димәк 26 апрель көнне Мин татарча сөйләшәм акциясе. Әлбәттә, Мин татарча сөйләшәм акциясына кадәр шигърият бәйрәме турында әйтергә кирәк булгандыр инде миңа. Аңа бәйле Кырлай, Казан арасында бәргәләнеп йөрүләрне, әмма битараф булмаган кешеләр инициативасы белән, ярдәме, сүзе, көрәшүе белән шундый искиткеч яхшы нәтиҗә килеп чыкты. Хәзер шигърият кичәсе безнең шигърият бәйрәме һәм Казанда, һәм Кырлайда булачак. Кайсы күбрәк эше шунысына бар искиткеч. Әмма мин сөйләргә теләгән идем Мин татарча сөйләшәм акциясе турында. Быел ул һәм онлайн, һәм офлайн форматта узачак. Мин үзем онлайн форматның алып баручысы булачакмын. Без анда төрле кунаклар белән татар теле, татар мәдәнияте, киләчәге үткәне, төрле проектлар, хәтта космос турында сөйләшербез. Әмма иң кызыклы, иң мөһим өлеш ул музыка. Һәм музыка быел искиткеч төрле булачак. Анда Мин татарча сөйләшәм музыкаль бәйгесендә җиңүчеләр дә булачак. Һәм инде ветераннар дип әйтү дөрес булыр микән инде. Усал, Гауга, Кейру һәм шуның ише башка музыкантлар да булачак. Һәм алар үзләре генә чыгыш ясамаячаклар әле. Аларны бераз оештыручылар селкетеп алырга булдылар һәм алар фит форматында төрле үзләренә хас булмаган жанрда чыгыш ясаучылар белән бер сәхнәдә булачаклар. Һәм мин сезгә әйттем бит яңа рубрика дип. Яңа рубрика безнең җыр атнасы түгел, атна җыры. Гафу итегез, мин моны яңадан яздырырга теләмим. Атна җыры. Һәм һәр чыгарылыш азагында мин сезгә үзем атна буе тыңлап йөргән, башымнан чыкмаган татарча берәр җырны тәкъдим итәчәкмен. Продукцияларны әйтәләр бит, выбирай наше татарстанское дип, менә безнекен, үзебезнекен, Татарстанныкын тыңларга өйрәнәбез, әйдәгез. Һәм бу чыгарылышта безнең ятмас Дусай төркеме. Төркеме була микән инде, анда бер егет, мин аның кайдан икәнен дә белмим, әмма ялгыш кына, очраклы гына рәвештә МТСта катнашучыларның исемлеге белән танышканда мин аны тыңлап карарга булдым һәм аның "Шәй булмаса" җыры минем йөрәгемнең түрләренә үтеп керде һәм инде ничә көн чыкмый һәм мин сезгә дә аны тыңларга тәкъдим итәм һәм минемчә ул шәйгә гашыйкларның, шәйгә табынучыларның шундый рәсми булмаган гимны. Тыңлагыз һәм үзегезнең фикерләрегезне языгыз. Һәм үзегез дә атна буе нәрсә тыңлап йөрдегез, сез дә шуны языгыз. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз. Ничә сәгать булды бу?